bütün illerde. Bu millet jыйын алдынан отырып сөйләшү, өлкәләрдәге вазгыять, халык санын алыр алдыннан борчыган сораулар, тәкъдимнәрне барлыйлар. 10 елга бер тапкыр халык саны исәпләүне үткәрә. Ул инде иң зур мөһим чараларның берсе. Чөнки шушы халык саны алу нигезендәге анализларны карап, хөкүмәт алдагы 10 елга үзенең бүтән яктан да финанс, политик, социаль дип әйтәбез инде милләтләр аша карарларын кабул итеп, шуны белә бара. Халык санын алу 15 октябрьдән 15 ноябрьгә кадәр барачак. Соңгы җан исәпләрдә Төмән, Мәскәү өлкәсе һәм Башкортстанда татарлар саны арткан була. Кайберләрендә кими. Соңгы исәп буенча илдә 5 миллион 300 мең татар бар. Бу санны киметмәү бурычы тора. Безнең өчен иң мөһиме гаилә советы. Шуңа күрә менә без һәрбер гаиләгә барып җитеп, бүген көндә әйтергә тиешбез. Татар балалары чыгыш буенча, буын буенча әйдәгез татар булып ясалабыз дип. Әгәр без тарихны киңрәк карасак, тирәнрәк инде. 1000 елны карасак, 900 елны карасак, без күрәбез, татарлар бөтен җирдә булган. Ул татарлыкны күрсәтә торган нәрсә. Шуңа күрә безгә беренче Казанда торган татарларның тарихын түгел, Сибирдә торган татарларның, Кримда торган татарларның, Астраханда торган татарларның, аларның тирәнлеген, аларның нигезләрен күрсәтсәк, шул вакытта без бер халык икәнен күрәбез. 1 миллионнан артык татар диктант язды, җәлил укулар үтте, милләтне берләштерүче чаралар дәвам итәчәк диләр шурада. 25 сентябрьдән татарлар күпләп яшәгән төбәкләргә җырчы, галимнәр, җәмәгать эшлеклеләре, матбугат вәкилләре катнашында десант барачак, төрле очрашулар көтелә. 42 татар авылы бар бездә, аларның тарихын өйрәнеп, һәм гомумән алганда татар тарихы турында китаплар бастырып, аларны өләшү безнең өчен миңа калса бик зур эш булыр иде. Урьян өлкәсендә мишәр татарлар ясый дисәләр дә, бездә алай менә без мишәр язлар дигән андый компания булган да юк, булмады һәм булмас да ул. Bizde barbарлıq hərəkətində bir qatı güclü işləyik. Onlar tatарlara qarşı türlü listoklar taratları, broşurlar çağırırlar. Переписка барабыз, демәк шунда барганда безнең бердәмлек артырга тиеш. Милли шураның эше иртәгә дәвам итәчәк, зур вакыйга милләт җыенында. Монда президентның катнашуы көтелә. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.